Конгресстің бүтін съездларында қатнаштым. Көз алдына кетірем. Һәм бүгінгі келешек, шушы бірінші бір ай ярымнан деп айтайым. Съезда тағын бір мөһим мәсьәлә күтәрелә. Маңанчы да аның съездның төп магистраль, стратегик мақсатлар қойылды. Бұсы бигрәк тә минем күңелгә бик якын, чөнки тел мәсьәләсен, татар телен, туган телебезне дәрәҗәсен күтәрүгә басым ясалачак. Татар халкы Россиядә икенче сан ягыннан икенче халык исәпләнәбез. Әмма безнең беренче булып та тарих буенча караганда тигез дип саналабыз. Бүгенге көндә безнең ул тел төптән уйлаганда, төп байлыгыбыз. Бәлки әле ул безнең матди байлыкларыбыз дип әйтимме, алар күбесе аны федераль байлык. Тел байлыгы дигәндә, беренче чиратта мин язу эшендә кеше буларак, язучы буларак әдәбиятны күз алдына китерәм. Сер түгел, безнең яшьрәк буын хәзер әдәбиятны укудан бераз читләште, шактый читләште. Бигрәк тә ана телендәге әдәбиятны. Бу безне бик борчый. Әгәр дә без бу бөтен дөньядан җыелган делегатлар шушы мәсьәләне бердән булып күтәреп, һәм тиешле максат куеп, күпмедер дәрәҗәдә шуны алга таба тормышка ашырсак, бу безнең төп байлыгыбызны, телебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны саклауга бер өлеш булыр иде. Бик куандыра, мең чамасы делегат диделәр. Чөнки һәр съезд, һәр корылтай ул тарихи вакыйга. Минемчә, бу киләсе 6-нчы съездда ниндидер бер мәгънәле үтәр дип уйлыйм. Моңанчы корылтайлар һәр вакыт Татарстан җитәкчелеге тарафыннан бик күтәреп алынды һәм аңа зур әһәмият бирелде. Ул Россия күләмендәге зур тарихи вакыйга. Уңышлар булыр дип уйлыйм мин. Чөнки сайланган делегатларда, кайдан гына сайлансалар да, алар безнең халкыбызның күрдекле шәхесләре, аларның әйтер сүзләре бар. Бигрәк тә яшь буынның киләчәге өчен алар нәрсәдер әйтерләр һәм нәрсәдер үзләренең шәхси гамәлләре белән өлеш кертерләр дип исәплим. Тәкъдир шундый, бик аздан да сөйнергә, шатланырга кирәк безгә. Олимп уты ягар чакта сүнеп барган учагыңа тын өрергә кирәк безгә. Бер эш өчен берәү бер янса, 10 дөрләргә, 10 янырга кирәк безгә. Тормыш дигән халыкара сабан туйда батыр булып калаларга кирәк безгә.